Ошық Хавада Келешек паркында 2-нче ел рәттән Икрок бөтен Россия балалар һәм яшьләр рок фестивале узды. Былтыр фестивальдә 23 төркем үзләренең талантларын сынаса, быел исә 37 яшьләр музыкаль төркемендә 200дән артык кеше катнашты. Замана үзгәргән сайын җырлары да ошый. Хәзерге яшьләрне менә яшьләр музыка тыңлый белмиләр, музыка яза белмидиләр, беләләр. Аларда менә хәзер рок музыка. Мин былтырда килгән идем бу матур концертка. Әйе, кайсыдыр җире олы кешеләргә ошамый торгандыр. Миңа ошый инде ул, миңа һәр вакытта да ошый, чөнки мин яшьләрне яратам. Балалар көненә багышланып эшләнгән чара инде бу. Балалар инде алар безнең киләчәк. Алар инде рок фестиваль инде бик матур гына узул теге елны да азаттан инде аннан фейерверклар җибәрделәр. Фестиваль күп кенә яшь музыкантлар өчен старт майданчыгы булып тора. Балалар һәм яшьләр өчен оештырылган фестиваль турында төрле чыганаклардан ишетеп, махсус бу чарага килүчеләр дә бар иде. Я приехал из города Казани, о фестивале узнал по работе, можно сказать. Вот. Я занимаюсь видеосъемкой. Вот. Достаточно масштабный фестиваль. Организаторам хочется сказать спасибо, потому что вот такой праздник устраивать вроде как далеко от столицы, это, надо иметь большие амбиции. Инструментальный ансамбль «Честное слово». Мы уже не в первый раз. В прошлом году мы отсюда увезли второе место. Первый день лета, вроде удался. Нам очень понравилось. Мөслим Данын фестивальдә 3 төркем яклады. Мөслимләрне һәм кайткан кунакларны сәламләргә, фестивальне тамаша кылырга Татарстан Республикасы яшьләр эшләре министры урынбасары Денис Лулаков та кайткан иде. Не просто так говорят, музыка нам и строить, и жить помогает, правда? Вот в данном случае попадание ровно в десятку, потому что молодежь, она всегда разная, и мы должны создавать условия для разной молодежи. И вот эти 38 команд, а это немало, 38 команд приехало с различных уголков нашей республики, с соседней республики, даже со столицы сегодня нашей родины, города Москвы, приехала группа. Это здорово. Это победа точно. Рок уйнап монда үзләренең шөгыльләнгән әйберләрен күрсәтергә, аралашырга, сөйләшергә мөмкинлек бар, бер-берсеннән өйрәнергә. Бик уникаль проект. Һәм инде без күреп торабыз, шундый теләп Казаннан да, Нижнекамский шоудан да, Азнакайдан каян гына килмәделәр балалар. Biz алар өчен бик сөенәбез. Һәм инде менә бу безнең мәйданчыкларның Мөслимнең бик матур мәйданчыкларын кулланырга һәм кешеләргә күрсәтергә тагын бер мөмкинлегебез бар. Я вокалистка группы «Черепицы», меня зовут Арина. Мы в первый раз приехали на этот рок-фестиваль, и нам уже очень все нравится. У нас группа уже вовсю подготавливается, мы немного даже волнуемся. Фестивальдә Гран-прины Красная скала җыры белән Казанның Путь төркеме алды. Мөслимнең Илдар Сәгъдиев җитәкләгән Chill Drive төркеме фестивальдә 1-нче дәрәҗә дипломга лаек булды. Икрок фестивалендә махсус кунак та бар иде. Мәскәүдән килгән Радопи төркеме чыгышларын яшьләр аеруча җылы кабул итте. Когда мы впервые увидели город, вот первое, о чем я спросила, это о том, когда его построили, когда он был основан и так далее, потому что вот так едешь, смотришь, ощущение, что он какой-то абсолютно новый, как будто бы его так благоустроили совсем недавно, потому что все мега цивильно, мега чисто, все очень открыто, везде простор, это, кстати, необычно очень. Мне показалось, что город чистый, да, я обратил внимание, нету мусора практически, повсюду есть мусорки, и нету мусора. Это прям отдельное за это уважение, да, такой плюсик. По поводу фестиваля вообще очень круто было, такое большое для нас открытие, что вот в вашем регионе, близлежащих, вот есть для молодых ребят вообще такая возможность приехать, выступить, то есть это такая большая рокерская тусовка, очень веселая, все такие заряженные, вдохновленные ребята. Чара ахырында фестивальдә катнашучылар Радопи рок төркеме белән бергә туган як җырын башкарды. Лилия Шәймиева, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе.